Файга фәнде, менә эшаларга татар җәмәгатьчелеге инде шактый нык борчылу белдерә. Чөнки шәһәрдә, Татарстанда татар мәгарифе бетә бара диләр. Алар инде министрлыкларга, мәгариф җитәкчеләренә хатлар юллыйлар. Шулар арасында менә сез дә инде прокуратурага шикаят юлладыгыз татар теленең бетүе хакында. Менә шушы татар матбугатына, татар мәгарифенә үзегезнең бәягезне биреп китәгез иде бүгенгесенә. Татардың республикабызда үз мәгариф системасы чын барлыкта юк. Борчылу бу Чаллыда гына түгел, бөтен Татарстанда, Россия турында сөйләргә дә юк. Татар мәктәпләре ябылып, урысча укытуга күчерәләр. Милләт бетә дигән сүзне кузгатмыйбыз без. Милләтне аның әдәби теленнән айыру бара. Әдәби теленнән айырылган милләт бүтән яши алмаячак. Аның киләчәге юк. Бу нәрсәдән? Татар мәктәпләре бар дип безнең президентыбыз да әйтә, менә бездә татар мәктәпләре бар, бүтәннәр дә әйтә, без татарча укытабыз да диләр. Чын барлыкта республикада дөресен әйткәндә, берәр авылларда булса гына бер нинди татар мәктәбе калмады. Монда теп җаваплылык Татарстан хакимиятендә, җитәкчелегебездә. Чөнки менә әле яңа елга кадәр генә президентыбыз журналистлар белән чарашкан булган. Ул анда татар мәктәпләребез бар, әмма безгә менә урысча әйтеп әйткән кучковаться итәргә кирәкми. Татар мәктәбе, урыс мәктәбе, или там татар бизнесы, урыс бизнесы дип айырмыйча гына бөтен мәктәпләрен бутап, урыс телендә укытуны чынбарлыкта җитәкчелек яклый күрәсең. Шуңа күрә бу проблема бик авыр системный кризис дигән сүз белән, урысча әйткәндә системалы кризис, татарча әйтеп әйткәндә системалы кризис бара. Татар телен бетерү планлаштырылган, әмма аны бетерүнең мәкерле ысулы аның әдәбиятыннан айырырга кирәк. Безнең җитәкчелегебез сөйләм теле турында. Менә балаларны гаиләдә татарча укытырга өйрәтергә кирәк. Гаиләдә ипилек, тызлык. Менә мәнфәгатьләрен сөйләгәндә өйрәтергә була. Фән теле бар. Менә әйтәләр, без математиканы русча укытабыз. Калган фәннәр татарча. Әгәр дә бала тапкырлау таблицасын татарча өйрәнми икән, ул инде киләчәктә татарча фикерли алмаячак. Менә бер нинди урысча математиканы йыгып бирәбез дигән булып, урысча укытырга кирәкми. Бала үз телендә укыганда гына кабил үзләштерә һәм киләчәктә аның галим булырга өмете бар. Файга фәнде, менә бит инде без әйтеп киттек, татар җәмәгатьчелеге вәкилләре дип. Менә Тәлгат Әхмәдиев, Дамир Шәйхетдин, инде менә шушы татар мәгарифендә татарча укыту буенча инде бик борчылып йөриләр инде. Менә сез аларны аңлыйсызмы һәм яклыйсызмы? Мин аларны аңлыйм гына түгел, яклыйм да, чөнки алар иреклекенә йөрмиләр. Менә шундый халәт туды ки, ялган отчетлар, без татарча укытабыз, фәлән тигән, бөтенесе менә шундый ялганга кырылган үзара менә бу отчет, чын барлыкта әкренләп татар әдәбиятыннан балалар айырыла. Иң куркынычы. Әйтәм бит, әдәбият бар, бер 10 елдан соң аны укырга кеше калмаячак. Менә нәрсә куркыныч. Мин аларны яклыйм һәм хуплыйм. Әгәр дә аларда булмаса, бу проблеманы күтәрүче кеше бүген юк дисәм дөрес булмас, чөнки безнең гәҗит, Сираҗи сүзе, аннан соң менә урысча газета булса да Звезда Поволжья безнең мәкаләләрне бастыра. Безнеке генә түгел, бүтән районнарда да бар көрәшчеләр.
Bik evet təkdimlər bular, Kazanlıklar var, bütün rayonlarnıkı var. Çünkü rayonlarda da mektepler yok. Kaybır rayonlarda kumumen açılmadı. Eytik egerçi var, tam bir neçe rayon, Baltaç. Rayon üzerinde de Tatar mektebi bulmadı. Onlarga eligi de bayağı çınbarlıkta yetekçilik ihtiyar küçük kullanmayı, küresin Mesköv'den şimdi küsetme var. Ayrım okutmağızı yer küsetme var. Alar indi küpten bizni Urusça okutura küsürgeyeler. Konsepti işledi. Elul, mine nerse, konsepti kabul ettirge de mümkün idi. Bizning Devlet Sovyeti Yangi yıl aldığından gına biz Riza Tugel degan karar kabul etip yetkirdi Narishkinga. Mana shunday nide avmakaylık bara. Moskva karar kabul etip ilgirisin degandey vaqtni so'zalar da karar çıkar biz karşı değil. Bizning yetakchilik o'zi g'oyibli. Chunki bir nindi Tatar tilini yaklау, Tatar halkı edebiyatından ayırma çaraların kürü turunda söz de yok. Yel bilese bulamık, takdim bile ailede saklarga Tatar tilini. Mına biz Şallırağı Tatar mekteplerinden sanalgan ikinci Tatar gimnaziyası yanında Tatar cemaatçılığı vakili, Milli Harekat vakili Zinur Ahan'da Ahliyullin, o ikinci sanlı Mulla Nur Vakitov ismindeki Tatar mektebini tamamlagan. Mına Zinur Efendi sizin zamanda Tatarca okutu ni rəvişliydi? Men özüm bu mektepte 1958 yılına kirdim. Okurga o mektep bek danlıklıydı. Anda bek köpkene inženerler, galimler hatta çıktı. Okutu 100% Tatarca idi. Men matematikini da, fizikini da, kimiyani da Tatarca okudum. Özüm hem hazırga günge hatlı bilem. Neçe gerek terminlerini de aytırga gerek, kubusunu da unutmadım. Şunu da aytırga gerek, mana bizning mektepte neçekkine bulmasın. 3 mektep barı, zor mektep şehirde. Sonundan alar kubeydiler. 10 mektep keylendi, orta mektep. Mana 3 mektep, o tüp mektep Şallı'nın. Krupski, Dimitrov hem Mulla Nur Vakitov ismindeki. No, nerse deb aytırga kerak, mana bizning chiqarilish Tatar maktabında chiqarilish. Hozir bet aytadilar, Tatarcha bilsang bir qoya kira olmaysan deylar. Tatar maktabında o'qigan o'quvchilar ko'proq kiraydi, yuqori o'quv maktabine. Mana shuni nishlabdir eski olmaylar. Mına Zinur Efendi siz 90'ncı yıllarda o indi Gorbachev zamanlarında o mekteplerde Tatarca okutu meselesini ko'tarib turdunuz. Hem mına bugünkü günde de ko'tarasiz. Ne için degende mına fevral ayının başlarındagına siz Tatarstan prezidenti Rustam Minnikhanovga da müracaat yo'llagansız. Minnikhanovga hem Muhammedshinga müracaat yo'lladim. O'zim shaxsan chunki hozir kollektiv ravishda ruxsat etmaylarmi, yoki qo'ramaylarmi? Mana shu donliqli Tatar maktabin Tatar muhitini aylantirib. Ya'ni mana bunda men qaroqlarni qarab turam, tinglab turam, Uruscha so'zlashadilar. Muhit Uruscha. Belki Tatarcha bardir, ama men mana eshitgani muhit Uruscha. Agarda biz bunday narsaga kelamiz ekan, aytirga kerak Shollida Tatar tili bitashak. Agarda Tatar tili bitar ekan, millat bitashak degan so'z. Millatning, xalqning tub belgisi ul til. Til uchun biz kurashirga tegish, hatto sug'ishirga da kerak. Mana o'zi Putin aytganday, agarda biz nemislar tarafından jilsak, biz rus tilida so'zlashmas edik deydi. Bizni shular o'rnida qo'yib qarag'iz hali, Tatarlar nechik bo'larga tegish. Ya'ni bizda kurashirga tegish bu til uchun. Men hozirgi o'qituvchilar bilan ilkigi o'qituvchilarni chaqishtirib qarayman. Menimcha hozirgi o'qituvchilar o'qituv kasbga aylantirildilar. Kasb oqsha ishlav. Mana bizning zamonda o'qituvchilar shu xatli patriot edi. Bizning so'nggi men 68-yilni bitirdim Vakitov maktabini. So'nggi yillarni, so'nggi 2 yilni ukaz keldi. Постановление Uruscha o'qitirga Tatar maktablarini. Matematika, fizika shunday fanlarni. Ama 2 yıl boyuna, men bilmem 68'dan so'ng narsa bo'lgan,
2 yıl boyuna okutuşlar Urusça okutmadı. Bilmem nerse arkasında sebep tavuk mu alar okutmadılar. Bizge eyteleri mine koşalar ama okuşlar biz indi İskişe devam ettirimiz Tatar derslikleri bile deyip mine şulay etip karakterleri var idi. Beytem ol okutuşlarının bik avtoritetlidirler. Alar olma kayıtuguluyu hem üzerinin vazifaların üzerinin nelerin anladılar. Mine Tatar halkında, Tatar tilinde alarının kaybırları hatta isen. Mine mesela Halide Mulahmetovna. Bik dalmaklı okutuşu. Hazırda Tatar tili için kıraşı biri. Fehmi Gilmettin onu. Hazırda isen 90'ga yakın indiler. Ama mine iste kalganları şulay. Adel sen менә şu мәктәпнең ничәнче сыйныфында укыйсың? 3-нче сыйныфта. Менә сыйныфларда мәктәптә инде татарча сөйләшәләрме, урысча сөйләшәләрме күбрәк? Без күбрәк татарча сөйләшәбез. Сезнең инде менә татарча да сөйләшәсегез киләме? Бу турыда укытучы апаларыгызга әйтәсезме? Татарча. Ulu класстагы окучылар. Менә синнән зурраклар да инде урысча гына сөйләшәләрме? Алар 4-нче класстан 11-нче классталардан рус телендә сөйләшәләр.